Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-Сызыкча-TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вагаз телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Нәрсә ул иман? Кем ул иманлы кеше? Кем ул мөселман дигән сорауларга төрле җаваплар ишетергә туры килә. Бүгенге конкурсантыбыз Балтач районы Бирбаш авылындагы ир балалар пансионаты шәкерте Рәсүл Хадиев әлеге сорауларга ачыклык кертер. Үземне, магазымны тормыш мисалыннан чыгарасым килә. Күбрәк акча эшләү максатыннан 3 егет чит илгә чыгып китәргә булалар. Шунда баргач үзләренең хезмәт хакы белән танышып, бик шат булып, алар үзләренең кунакханәгә юнәләләр. Кунакханәгә килеп җиткәч, алар үзләренең буш бүлмәләре иң соңгы 75-нче катта булуын беләләр. Лифт бармы дип сорагач, лифт эшли, әмма кичке 11-гә кадәр генә дип әйтә. Аннан соң калсагыз, җыяу мөнәсәбе була дип әйтәләр. Шуннан булар эшкә урнашалар, көн артыннан көн уза башлый. Көннәрдән бер көндә булар мавыктыргыч бер тамашада онытылып калалар. Инде килеп җиткәндә 11 тулып киткән була. Шуннан алар җыяу менеп китәргә булалар. Шуларның берсе кызыклы хикәяләр, мәзәкләр сөйли вакытны уздырып, менсәм ярыймы дип сорый. Калганнар каршы килми. Шулай иттереп 25 этажны көлешә үткәрәләр. Шуннан соң икенчесе әйдә минем чираты, мин җитди мәсьәләләр, тормыш турында булган мәсьәләләргә генә хикәяләр беләм ди. Шулай иттереп сөйли, яңадан 25 этаж үтә. Инде 50-нче этажга җиткәч, буларның аяклары арган була, кайсындыр йөрәге чәнчи башлый, кайсындыр башы авырта, кайсындыр ашказаны авырта башлый. Шуннан өченчесе мин моңсу темага гына хикәяләр беләм ди. Ярый, булар каршы килмиләр, тыңлыйлар. Шулай итеп соңгы 75-нче катка менеп җитәләр. Менеп җиткәч, инде үзләренең бүлмәләре каршына килеп баскач, иң моңсу нәрсә ул безнең бүлмәбезнең ачкычы 1-нче катта калды дип әйтә. Мөхтәрәм җәмәгать, шушы хикәядән нәрсә әйтеп була? 75 этаж ул безнең гомеребез. 1-25 ел ул кешенең бала чагы, мәктәптә уку вакыты, ул аны кызыклы, уен көлке белән үткәрә, кайбер вакыт ваемсыз иттереп үткәрә. Шуннан инде 25 яшында кеше гаиләсен кора, җитди мәсьәләләр буенча эшли башлый. Аннан инде 50 яшында кеше үзенең картайганын сизә башлый. 70-75 яшында Аллаһ Тәгалә аларга авырту җибәрә, үзләренең гомерләренең ахырына якынлашуын сиздерә башлый. Шуннан әйтәсем килә, без үзебезнең җәннәткә керү ачкычын бу дөньяда калдырмасак иде. Бу 1-нче каттагы калган ачкыч ул безнең җәннәткә керү ачкычыбыз. Без үзебезнең җәннәткә керү ачкычыбызны бу дөньяда калдырмасак иде. Кушканнарны үтәп, тыйганнан тыелып яшәргә насыйп булсын иде. Үзеңне мөселман дип саныйсың икән, иманың синең эшләреңдә, хылкыңда, сүзләреңдә күренергә тиеш. Исегезгә төшереп үтәбез. Вагаз телевизион ачык